Исәнмесез? Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Мишән төп мәктәбенең махсус мәктәп төбе өчен әзерләнгән чыгарылышын карыйсыз. Студияда Мифтахова Зөһрә Һәм Галимуллин Булат. Борынгылар белем алуны энә белән кое казуга тиңләгәннәр. Кешеләрнең иң матур истәлекләре, иң изге хыяллары бала чагы яки яшүсмер чоры белән бәйләнгән була. Менә шушы истәлекләр арасында мәктәп, укытучылар зур урын алып тора. Белем иленә җитәкләп кем алып керер икән? Укырга да, язарга да кем зиһен бирер икән? Адашканда дөрес юлны кемнәр күрсәтер икән? Бу сорауларга җавапны кайдан табыйк икән? Балалардан, өлкәннәрдән әллә сорашык микән? Сорауларга җавап табу өчен сүзне Мишән төп мәктәбе директоры Шәйдуллин Рауил Миннәхмәт улына бирәбез. Безнең мәктәпнең бу бинасы 1974 елда сафка баса. Ул заманы өчен ул бик югары дәрәҗәдәге мәктәп була инде, аның спорт залы башка мәктәпләрдә булмаганча яхшы итеп эшләнгән була. Аннан соң 10 еллык, 11 еллык булып эшләдек инде. Менә бүгенге көндә 3 ел инде без төп мәктәп буларак эшлибез. Бүгенге көндә мәктәбебездә 55 бала белем ала. Аларга 18 укытучы хезмәт куя һәм 9 техник персонал эшли. Укыту процессын тиешле дәрәҗәдә алып бару өчен барлык шартларда тудырылган бүгенге көндә кабинетлар заманча җиһазландырылган. Бер компьютер кабинеты, спорт залы, китапханә, ustaхана, ашхана, укучылар карамагында. Компьютер кабинетында заманча 10 компьютер эшләп тора. Шуның өстенә һәрбер укытучы ноутбук белән тәэмин ителгән. Ноутбуклар өчен махсус Wi-Fi шилтәре эшли. 8 проекцион аппарат һәм 4 интерактив такта урнаштырылды безнең кабинетларда. Яңадан шунысын әйтергә кирәк, химия, физика һәм спорт залы өчен барлык инвентарьлар да бүгенге көндә бар. Укучыларга югары сыйфатлы белем һәм тәрбия бирү. Педколлектив даими рәвештә шул максатны тормышка ашыру өстендә эшли, заманча технологияләрне актив куллана. Шуңа күрә мәктәптә өлгермәүче укучылар юк, сыйфат 60%. Һәр елны төп дәүләт имтиханнарын барлык укучылар да уңышлы тапшырып, техникумнарда, училищеларда һәм яңадан 10 еллык мәктәпләрдә укуларын дәвам итәләр. Мәктәп яны тәҗрибә участогында үстерелгән яшелчәләр тулысынча мәктәп башкарасын тәэмин итү өчен җитә. Барлык уңыш яшелчә саклау подвалында саклана. Быел мәктәп башкарасы яңа суыту шкафы белән җиһазландырылды. Суытылган ит ашата балаларга. Мәктәпнең материал техник базасын яңарту өстендә даими эш алып барыла. Бу максатларны тормышка ашыру өчен мәктәптә эшләүче җылытылган теплица да үстерелгән кыяр зур ярдәм итә. Уңышы столовойга да, сатуга да җитә. Районда җәелдерелгән иганәчелек хәрәкәте турында аерым әйтеп китмичә дә булмый. О Саба Аграхим, О Силхазнак, Сы җәмгыятьләре, шәхси эшмәкәрләр Муртазин Наил Ваисович, Хурамшин Фәннур Фәнисович, Гафиятуллина Альфия Рафаиловна, Галимова Гөлнара Хәмитовналар түгәрәкләр эшен җанландыру өчен үзләреннән матди ярдәм күрсәттеләр. Якташыбыз Мөхәммәдшин Алмаз Әхмәт Вәлиевич балаларның ялларын оештыруда зур ярдәм итә. Бәйрәмнәребезне үткәрүдә Зиннатуллин Альберт Хайрулловичның ярдәме зур. Үзебезнең җирлекнең мәрхәмәтле кешеләре турында да әйтәсе килә. Максудов Раил Роберт улы, Загидуллин Фаяз Зөфәр улы даими ярдәм күрсәтәләр. Форсаттан файдаланып, барлык иганәчеләргә зур рәхмәт әйтеп, эшләренең уңышлы булуын телибез. Мәктәп туган җир җылысын бирүче, балачак һәм үсмер еллар истәлеген саклаучы, еллар дәвамында үзенә чакырып, олылап каршы алучы изге йорт ул. Үз мәктәбенең тарихын белмәгән авылның киләчәге өметсез диләр. Мәктәп авылның йөрәге, аның йөзе. Телевизор караучы тамашачыларыбызны да мәктәбебез белән таныштырып үтик әле. 1971-1972 елларда Яңа Мишән һәм Иске Мишән авыллары арасында кирпечтән мәктәп төзелә башлый. 1974 елның сентябрына өлгереп бетмәсә дә, шул елның 4 декабры күпләрнең хәтерендә калгандыр. Көн шундый салкын булуга карамастан, укучы балаларның күңелләре күтәренке, чөнки Мишән 8 еллык мәктәбе ачыла. Мәктәпкә керү юлындагы кызыл тасманы кисү өчен 1 класс укучысы Халиуллина Вәсимәгә тапшырыла. Шы елларда Рим Абдуллаҗан улы Гатауллин Мишән 8 еллык мәктәбен җитәкчелек итә. Яңа мәктәпкә нигез салып, аны файдалануга тапшыру, районда үрнәк итеп җиһазлануы, тирәсен яшеллеккә күмелү аның хезмәт җимеше. Рим Абдуллович районда иң тәҗрибәле мәктәп директоры буларак кына түгел, үз хезмәтен төгәл һәм таләпчән, микибәнлек белән башкаруы аша да ихтирам яулаган мәгариф ветераны иде.
Ул ширек гасыр мәктәп белән җитәкчелек иткән. 1976 елны Крәнне, Бакшанда авылы балалары да Мишән мәктәбендә укый башлый. 1986 елдан урта мәктәп итеп үзгәртелә. 2015 елдан 9 еллык итеп үзгәртелә. 1962 елда Закирҗан Ибраһим улы Сабитов тырышлыгы белән мәктәп музее оештырылган. Экспонатлар шактый туплана. 1976 елда музей урта мәктәпкә күчә һәм аны Ринат Ислам улы Сафиуллин үз кармагына ала. Ләкин күпмедер вакыт үткәннән соң мәктәпкә ремонт кергәч, экспонатлар таралып бетә, юкка чыга. 1996 елда мәктәп музее кабат торгызыла. Аның башлап йөрүчеләре Альфира Дәүләтгараевна белән Фина Мәгъруфовна Сабитҗановлар була. Музейга яңадан борынгы эш кораллары, киемнәр һәм башка әйберләр килә башлыйлар. Аларның һәрберсе номерлана, аерым журналга теркәлә. Хәзер музейга килеп керсәң, үзеңне икенче дөньядагыдай хис итәсең. Мамонт сөяге, үзе уйный торган патефонга кадәр бар. Нумизматика музейның аерым горурлыгы булып санала. Биредә 1743 елда чыгарылган монеталардан башлап 500гә якын төрдә акча сакланыла. Музей эшчәнлеге, музей педагогикасы укучыларга патриотик тәрбия бирүдә, ватанга, гаиләгә ихтирам хисләре тәрбияләүдә, милли гореф-гадәтләребезгә сак караш формалаштыруда, буыннар арасындагы бәйләнешне ныгытуда, хәтерне саклауда, рухи әхлакый тәрбия бирүнең бер алымы. Укучылар белән бергә экспонатлар, фотосурәтләр, хатлар, документлар җыйдык, истәлекләр язып алдык. Музейга материаллар җыю мәктәп эше генә түгел, бөтен авыл халкы эшенә әйләнде. Һәм уртак хезмәт нәтиҗәсе буларак туган якны өйрәнү музее ачылды. Мәктәп музее статусы бирелде, таныклык тапшырылды. Музей материаллары, эзләнүләр, нәсел шәҗәрәләре, гомуми педагогик эшчәнлеге 1000 елдан артык булган укытучылар династияларын барларга ярдәм итте. Тәрбия эше укучы шәхсенә һәм мәктәптә аның үсеше өчен педагоглар һәм укучыларның үзара, балаларның бер-берсе белән, педагоглар һәм ата-аналарның укучылар белән хезмәттәшлегенә нигезләнгән. Мәктәптә мөгаллимнәрнең бурычы мәктәпне бала өчен уңайлы, җылы икенче йорт итү, һәр балага үзе теләгән эш табу, аларны кыерсытмау, аңларга тырышу. Нигездә тәрбия эше район балалар һәм яшьләрне тәрбияләү программасына нигезләнеп оештырылды. Тәрбия программасы юнәлешләре нигезендә этаплап үткәрелә торган класстан тыш эшләрнең эчтәлеге, форма һәм чаралары планлаштырыла. Линейкада атна буе мәктәп күләмендә кизе торган укучылар чыгыш ясый. Мәктәп яңалыклары, район, республика яңалыклары белән таныштырыла. Район, республика конкурсларында, ярышларда актив катнашучыларны котлыйлар. Мәктәп күләмендә уздырылучы айлыклар һәм планнар әйтелә. Үткәннәренә нәтиҗәләр ясала. Соңыннан атна буе кизе торган класс үзләренең концерт номерларын тәкъдим итәләр. Мәктәбебез коллективы балаларга белем һәм тәрбия бирүдә зур көч куеп эшли. Безнең төп максат укучыларны урта мәктәптә уңышлы гына укып китәрлек итеп әзерләү, заман шартларына яраклашкан шәхес тәрбияләү. Мишән мәктәбенең укыту системасы районда гына түгел, республикабызда яхшылар рәтендә. Бу, әлбәттә, коллективның иҗади хезмәт традицияләрен саклаган хәлдә укытуның инновацион формаларын урынлы һәм уңышлы кулланып белем бирү нәтиҗәсе. Без олимпиадаларда, иҗади конкурслар, фәнни-гамәли конференцияларда җиңү яулаучы укучыларыбыз һәм үз эшләренең чын усталары булган укытучыларыбыз белән горурланабыз. Укыту эшен планлаштыру максатыннан атна саен директор алды методик киңәшмәләре уза. Методик берләшмә утырышларында һәр фән укытучысының календарь, тематик планнары карап раслана. Методик совет тарафыннан олимпиада, конкурс, интеллектуаль фән атналыклары катнашу графиклары төзелә. Үзебезнең тәҗрибә белән уртаклашабыз. 2018-2019 уку елында Мишән төп мәктәбендә 55 укучы укый. Шулардан 4 укучы икенче чирек нәтиҗәләре буенча гел бишле билгеләренә генә өлгерде. 8-нче сыйныф укучысы Галимуллин Булат, 7-нче сыйныф укучысы Мифтахов Зухра, 9-нчы сыйныф укучысы Сабирҗанов Венер, 5-нче сыйныф укучысы Хадиев Илназар. Булат 1-нче сыйныфтан бирле гел бишлегә укый. Олимпиадаларда, ярышларда, конкурсларда актив катнаша. Сабирҗанов Венер һәр елны район күләмендәге олимпиадаларда призлы урыннар яулый. Узган уку елында математикадан 1-нче, информатикадан 2-нче, технологиядан 3-нче урын алган булса, быел информатикадан 1-нче, технологиядан 3-нче, тормыш иминлеге нигезләре фәненнән 3-нче урынны алды.
Шулай ук район күләмендәге фән олимпиадаларында быел 5-нче сыйныф укучысы Хәйруллина Әдилә рус әдәбиятыннан, Мифтахова Зухра татар теленнән, физкультурадан, Зарипов Гадел информатикадан призлы урыннарга лаек булдылар. Мәктәбебездә педагогик киңәшмәләр, директор яны киңәшмәләре укытучылар өчен файдалы темаларга кызыклы, үзенчәлекле итеп уздырыла. Һәр педагогик киңәшмәгә методик берләшмәләрдән бер укытучы мастер-класс әзерли. Мәсәлән, соңгы педагогик киңәшмәдә Зарипова Гөлнара Нәкыйфовна укыту процессының эффективлыгын күтәрү һәм сыйфатын үстерү, Миневаева Илүзә Маратовна дәресне гадәти булмаган формада башлау, Хадиева Гөлгенә Наиловна проблемалы укыту, Сабирҗанова Финә Мәгъруфовна барометр, термометр, психрометр, метр үлчим темаларына үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Шулай ук директор яны киңәшмәләрендә эчке контроль нәтиҗәләре буенча отчетлар тыңлана. Укытучылар белем күтәрү курсларыннан, район һәм республика күләмендә уздырылган семинарлардан, фәнни-гамәли конференцияләрдә катнашып кайткач, белем һәм тәрбия өлкәсендәге яңалыклар, үзгәрешләр белән уртаклашалар. Мастер-класслар уздыралар. Район күләмендә уздырылган ел укытучысы конкурсында актив катнашалар. Химия, биология укытучысы Ахмадиева Алсу Равиловна бу уку елында әлеге конкурста катнашып җиңүче булды. Безнең сафларга әле генә укытырга килгән яшь укытучыбыз Асатова Венера Раисовна яшь ел укытучысы 2018 конкурсында призер булды. Әле 1 сентябрь иртәсендә генә мәктәп бусагысын тәүге мәртәбә атлап кергән нәни дусларыбыз бүген 1-нче җиңүләрен бәйрәм итәләр. Хәзер без сезне үзебез белән таныштырабыз. Мин язган бик тырыш кыз барсына да өлгерәм, җырлыйм, бейим, дәресемне дә бик оста сөйләп бирәм. Мин буламын Альмер, русча дөрес, матур сөйлим, яратам исәпләргә, матур сүзләр эстәп әкиятләр сөйләгән. Гаиләдә 5 кеше, 5-нчесе мин издәр булам, карлар керим, утын ярам, укуда да булдырам. Мишән төп мәктәбендә 4 башлангыч укытучысы 23 укучыга белем бирә. Алар бер-берсе белән аңлашып, ярдәмләшеп эшлиләр. Һәр укытучының үз алымнары, үзенә хас эш юнәлешләре бар. Башлангыч классларда укыту программасына нигезләнеп, укучыларның сәләтләренә индивидуаль якын килеп, һәр фән буенча дәреслекләр сайланды. Барлык укытучылар да кайткан яңа дәреслек һәм программалар белән эшли. Һәр укытучы үзенең профессиональ һәм методик белем күтәрү өстендә күп көч куя. Укытучыларның күбесе дәресләрдә проблемалы укыту һәм инновацион технологияларга нигезләнеп эшлиләр. Шул ук вакытта шәхескә юнәлтелгән һәм сәламәтлекне саклау технологияларына таяналар.
Беренче класста укыту федераль дәүләт белем бирү стандарты нигезендә башланып китте. Берсеннән-берсе уздырып матур итеп язарга, дөрес санарга, яхшы уку серләренә төшенделәр. Үзләре белән дә танышып алыйк әле. Мин Таҗдинов Зәйнәп, 4-нче сыйныфта белем алам. Без сыйныфта 8 укучы. Сыйныф җитәкчебез Гөлсерин Расимовна. Ул безне бердәм, дус класс итеп туплап, тирән белем һәм тәрбия бирә. Без бик кызыксынучан, актив класс. Төрле темаларга, тәрбия сәгатьләре, сәяхәт, очрашу үткәрү, бәйрәм кичәләрен оештыруда үзәктә торабыз. Уку юлы дәвамында вокал, судомоделирование, көрәш түгәрәкләренә йөреп үзебезнең сәләтебезне үстерәбез, сәламәтлекләребезне ныгытабыз. Конкурс бәйгеләрдә теләп катнашабыз. Русский Иванок, кенгуру уен конкурсында, с чистого листа дигән экологик рәсем конкурсында 8 укучыда катнашты. Таҗдинов Зәйнәп Кукмаров уздырылган, Разукраси Мирсихами, республика күләмендә уздырылган Мой Татарстан проект эшләре конкурсларында 2нче урынны яулап, диплом белән бүләкләнде. Багавиев Марат, Габдулхаков Биктимер, Хайруллина Азилә Кроснация 2018 йөгерү көненә багышланган бәйгедә 1-3 урыннарны яуладылар. Мин Ибрагимова Камиля Рамилевна, 3-нче сыйныфта укыйм. Безнең сыйныфта 2 кыз, 3 малай, без бик тату. Сыйныф җәмәгать эшләрендә актив катнашабыз. Дәресләр беткәч тә тиз генә өйгә кайтасы килми. Төрле түгәрәкләргә йөрибез. Кичәләргә һәм бәйрәмнәргә әзерләнәбез. Һәр беребезнең дә үз һөнәрен күрсәтәсе килә. Биебез, җырлыйбыз, шигырь сөйлибез. Мин Тирбаева Азали. Төрле конкурсларда катнашып, алдынгы урыннар алуга да ирештек. Күптән түгел Сидиков Салават 3-нче халыкара старт исемле конкурста катнашып 1-нче урынга, Ибрагимова Камиля без өстендә сак бул исемле рәсем конкурсында катнашып грамотага ябылды. Бу уңышларыбызда укытучыбыз Гөлфинә Миңнуллованың да эше зур. Ул бик гадел һәм түземле укытучы. Ул безне бик ярата һәм безнең яхшы булуыбызны тели. Формула, тигезләмә, система, Y, X, контроль эш, зачет, ОГ. Уф, әллә бөтен дөнья математика фәненә генә барып терәлде микән? Нигә алай дисең? Математика фәне төп фәннәрнең берсе, теоретик яктан да, практик яктан да кирәклесе. Менә шуны аңлап, үз фәненә кызыксыну уяту өчен бөтен тырышлыгын биреп балаларга хезмәт итүче укытучы Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович бар безнең мәктәптә. Ничек рәхәт, синең хезмәтеңә чын күңелдән рәхмәт дисәләр, вөҗданың пак, намусың саф булып, хезмәтеңә башын исәләр. Хайруллин Тахир Әгъләмҗанович югары уку йортын тәмамлап, үзенең туган авылы Искемишәнгә кайта. Бүген көндә дә безгә математика фәнен укыта. Аның һәрбер кагыйдәне барып җитәрлек итеп аңлатуы, пөхтәлеге, төгәллеге сакланырлык. Укытучыбызның методикасы гади генә, акбур һәм такта. Ул тактага да тәртип белән язуны, сызыкны линейка белән сызуны таләп итә. Дәрестә сөйләшеп, ниндидер чит эшләр белән шөгыльләнү булмады. Андый уйлар башка килмәгәндер дә. Чөнки каршыбызда тырышып математика диңгезендә йөзәргә өйрәтүчебез бар. Дәрескә һәр вакыт елмаеп, кайгы борчуларын коридорда калдырып керә. Бер вакытта да укучыларны начар яхшыга бүлми. Яхшы укучымы, начар үзләштерүчеме, барысы да бергә, бердәм эшлиләр. Димәк, укытучы үзенең хезмәт дәверендә индивидуаль, дифференциаль алымнар кулланып, начар укучыларны төшенкелеккә бирелмәскә, яхшы укучыларга борын чимәскә өйрәтә. Математика укыту дәверендә район күләмендә яхшы урыннар да бар. Олимпиада буенча соңгы 3 елда 1-нче Сабирҗанов Венер, 2-нче, 3-нче Фәйзрахманова Фәридә, ОГы буенча да нәтиҗәләр куанырлык. 1-нче бишектән төшкән юк. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы Сидикова Рауя Рафаэль кызы бөтен тырышлыгын куеп, иҗади сәләтен эшкә җигеп, рус теле һәм әдәбиятыннан укучыларга белем бирә. Эшли башлагач, алган белемнәре белән шикләнеп яшәргә тиеш түгел кеше, дип уйлый мөгаллим. Уздырган әңгәмәләре, биргән һәр дәресе кызыклы булсын, балаларны мавыктыргыч мәгълүматлар биреп шатландырсын өчен ул көндә үз белемен күтәрү өстендә эшләргә тырыша.
Мәктәп тормышы Казанда кайный. Дәресләрдә үстерешле эш алымнары куллана. Дәресләрдә сүзлек һәм хәтер диктантлары язып, аерым укучыларга өстәмә эш төрләре тәкъдим итеп карый. Укучысындагы уңай үзгәрешләрне күрү укытучы өчен зур шатлык. Әйләнә тирәлекне күзәтеп танып, белә башлаган көннән бүгенгечә мин матур мөхиттә яшим. Дөньяны тануыбыз табигатьтән башлана. Әйе, кечкенә чакта әти-әнинең теңкәсенә тиеп күп сораулар бирә идем. Урманда агачлар ник күп, кошлар кайда йоклый, ник җәй генә булмый, караңгы нигә төшә кебек сораулар. Мәктәптә укый башлагач, табигать фәннәре белән танышкач, ул сораулар килт итеп искә килә. Биология, география фәннәре миңа сихерле табигать дөньясын аңларга ярдәм итә. Табигать ул безне чолгап алган икенче йортыбыз. Урман суы, басу яланы, җире туфрагы, һавасы, хәтта мин үземдә табигатьнең бер өлеше. Без дәресләрдә ил буйлап сәяхәт итәргә яратабыз, күз аллыйбыз, укыйбыз, беләбез. Дөньяның һәр кисәге тереклек итә, табигатьте дә төрле. Җирдәге минем кебек укучыларны бер класска җыеп табигать турында сөйләтсәләр, чыгышлары төрлечә булачак. Чөнки як-якка, материк-материкка тәңгәл килә алмый. Белем һәм тәрбия бирүдә югары сыйфатка ирешү өчен укучының сәләтле һәм тырыш булуы белән бергә укытучының да үз эшенә иҗади якын килүе, тәрбия чарасы барышында фән яңалыкларын, алдынгы педагогик тәҗрибәне нәтиҗәле файдалана белүе дә зур әһәмияткә ия. Шул уңайдан сыйныф җитәкчеләре эшчәнлекләрендә заманча информацион технологияларда куллану югары нәтиҗәләр бирә. Тәрбия һәм укыту барышында класс җитәкчесенең төп таянычларыннан берсе ата-аналар комитеты. Ата-аналар белән эш иткәндә класс җитәкчесе түбәндәге чаралардан файдалана. Гаиләдә укучының өендә әңгәмәләр үткәрә. Укучының әти-әнисен мәктәпкә дәшә. Ата-аналар комитетын оештыра. Алар белән җыелышлар, әңгәмәләр үткәрә. Балалар һәм яшүсмерләрнең сәламәтлеге торышы, булачак әти-әниләрнең сәламәтлеген саклау мәсьәләләре гомумдәүләт бурыч булып тора. Барысы сәламәт шәхес кенә көндәшлеккә сәләтле була һәм ул тормыш куйган сорауларга җавап таба алачак. Хәзер мәктәпләрдә сыйныф җитәкчеләренең турыдан-туры катнашында сәламәтлекне саклауга юнәлдерелгән байтак кына программалар һәм ведомствоара профилактик проектлар гамәлгә ашырыла. Шуны истә тотып, мәктәпнең сәламәтлек программасы булдырылды. Һәр сыйныф җитәкчесе үз классындагы укучыларның сәламәтлек торышын ачыклап, диаграмма булдырды. Классның сәламәтлек программасын төзеде. Укытучылар да укучылар белән бер рәттән ГТО нормаларын тапшырдылар. Россия чаңгы юлы бердәм көнендә дә бик теләп катнаштылар. Һәр атнада план буенча сыйныф сәгатьләре һәм информацион сәгатьләр уздырыла. Аларда илебездә булган яңалыклар турында мәгълүматлар бирелә. Сыйныф сәгатьләрендә үз-үзеңне тоту, киенү әдәбе, дус, тату яшәү, көндәлек режим һәм башкалар турында сөйләшүләр булды. Шундыйлардан көндәлек режим һәм сәламәтлек, дуслык, бердәмлек, татулык, финанс грамоталыгы көне, нәрсә ул толерантлык һәм башка темаларга уздырылган сыйныф сәгатьләрен әйтеп китәргә була. Укучыларга хәрби патриотик һәм гражданлык тәрбиясе бирү максатыннан бала хокуклары темасына парламент дәресе уздырылды. Башлангыч класс укытучыларыбыз Миннебаева Илюзә Марат кызы, Асатова Венера Раис кызы, Мөбәрәкова Гөлфинә Миңнулла кызы, Мифтахова Гөлсирен Расим кызы укучыларны тәрбия сәгатьләрендә кешелекле, куркусыз, игелекле итеп тәрбияләү бурычларын алга куеп, аларга ата-аналар хезмәтен күрсәтү, экскурсиялар оештыру, әңгәмәләр үткәрү, әти-әниләр белән очрашу, кичәләр, уен рәвешендә дәрес занятиялар үткәрү аша тәрбияләү эшен уңышлы алып баралар. 5-9 класс җитәкчеләре Хадиева Гөлгүнә Наил кызы, Вахавиева Миләүшә Салих кызы, Ситдикова Рауия Рафаэль кызы, Зарипова Гөлнара Нахип кызы, Сабирҗанова Финә Мәгъруф кызы укучыларны авыл һәм район тарихы якын килеп, яңа материаллар табу, аларны үз эшләрендә куллану, халыкка җиткерү осталыгына өйрәтәләр. Бу классларда эшләүче класс җитәкчеләребез балаларны дөреслеккә
күп белүчән, көчле һәм җитез, ышанычлы дус, өлкәннәргә дә, кечкенәләргә дә булышучы, туган якның табигатен һәм мәдәниятен уяу саклаучы, туган республиканың лаеклы гражданины итеп тәрбияләү өстендә эшлиләр. Шулай ук укучыларга халык һөнәрләрен өйрәнү, яшүсмерлек чорында һәр адымына җаваплылык хисе булдыру, үзара эшчәнлеккә өйрәтү, мөстәкыйльлек сәләте буенча иҗади хезмәтен оештыру, төрле авыруларга каршы тора алырдай үз аңын тәрбияләү, киләчәк һөнәренә профессиональ хәзерлеген булдыру, әхлакый, сәламәт шәхес тәрбияләү юнәлешендә эш алып барыла. Хәзерге заман таләбе тирән белемле, тиз фикерләргә һәм иҗади эшләргә сәләтле кешеләр тәрбияләү. Бу безнең иң мөһим бурычыбыз. Һәр укучыда нинди дә булса бер шөгыльгә сәләт булмый калмый, тик аны ачыклый һәм таба белергә генә кирәк. Балаларга музыка, җыр тәрбиясе бирүнең бай традициясе хәзер тагын да югары үсеш алды. Сәнгатькә гашык балаларның саны бик күпкә артты. Шуны истә тотып, ел саен яшь талантларны ачыклау максатыннан мәктәп күләмендә өстәмә белем түгәрәге оештырыла. Җитәкчесе Хадиева Гөлгенә Наил кызының зур тырышлыгы белән төрле район, республика конкурсларында җиңүләре бар. Татар халкының һөнәрчелек сәнгате гаять зур байлыгы һәм төрлелеге белән аерылып тора. Ул күп төрле һөнәрләргә ия булган. Шуңа күрә кәсеп шөгыль үзләштерүгә карашын халык егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән тәгъбирендә ачык чагылдырган. Һөнәр үзләштерүгә мондый караш хәзерге чорда аеруча әһәмиятле. Чөнки җитештерү кимү сәбәпле төп эш урыны кыскарган очракта да кеше икенче белгечлеге буенча эшкә урнаша ала. Шулай итеп, бик җитди социаль проблема уңай хәл ителергә мөмкин. Егет-кызларга да күп һөнәр белү гаилә икътисадын киләүдә мөһим роль уйный. Кул эшләренә осталык киләчәк буыннарга да мирас булсын дисәк, гаиләдә дә, мәктәптә дә нәтиҗәле чаралар күрергә кирәк. Уста куллар түгәрәген оештыру шул чараның берсе, ди түгәрәк җитәкчесе Ибраһимова Миләүшә Гафур кызы. Баланың сәламәтлеге нык булуы мәктәптә яхшы укуга нигез булып тора. Спорт уеннары балаларда көчле, җитез, чыдам, кыю, тәртипле, тотнаклы булу кебек сыйфатлар тәрбияли. Хәрәкәт күнекмәләрен үстерә торган барлык төр уеннар баланың физик үсешенә генә түгел, акыл үсешенә дә уңай йогынты ясый. Башка авылларны әйтә алмыйм, әмма безнең мәктәп егетләре һәм кызлары волейбол белән мавыккан. Балаларны физик яктан тәрбияләү максатыннан Ибраһимов Рамил Зөфәр улы җитәкләгән волейбол түгәрәге нәтиҗәле эшләп килә. Спорт бәйрәмнәрендә, хәрәкәтле уеннарда һәм ярышларда бик теләп катнашалар. Без барыбыз да сәламәтлек үзебезнең кулда дигән девиз буенча яшибез. Спорт яратучы балаларга биредә бөтен кирәкле җиһазлар бар. Уку елының яртысы гына узды әле, ә безнең укучылар район ярышларында катнашып призлы урыннарга лаек булдылар да инде. Дәресләрдән соң мәктәп проекты буенча мәктәптә бүген фәнни-техник иҗат юнәлеше буенча судомоделирование түгәрәгендә 15 бала шөгыльләнә. Балаларны техник юнәлешләргә тарту заман таләбе, ди түгәрәк җитәкчесе Мөбараков Рафил Илхамович. Иң элек бу гамәл үсмерләрне урамда йөрүдән тыя һәм иҗади мөмкинлекләрен үстерергә булаша. Техник белгечлекле һөнәрләрне сайлауда зур ярдәм була ала. Түгәрәк 1-2 генә ел эшли башласа да нәтиҗәләр күзгә күренерлек. Хадиев Илназар, Сафиуллин Алмазның республика күләмендә 1-2 урыннары бар. Кем ул патриот? Нәрсә ул патриотизм? Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә бу төшенчәләргә мондый аңлатма бирелә. Патриот үзенең туган җирен, илен, халкын, ватанын сөюче. Шулар өчен һәр төрле корбаннарга да әзер булган кеше. Патриотизм патриотларга хас булган күренеш. Үз илеңә, халкыңа мәхәббәт.
Киңрәк итеп әйткәндә, патриотизм үз илеңә, туган телеңә, табигатькә, милли традицияләргә, халкыңа, мәдәнияткә мәхәббәт ул. Ватаныңны сөю милли хиснең, милләтчелекнең бер өлешедер. Үзеңнең ил-йортыңны олылау ва хөрмәтләү милли холык формулашуда да зур роль уйный дип яза Садри Максуди. Патриотизм темасы, илне саклау темасы бер вакытта да картаймый. Ул мәңгелек тема. Февраль айы Мишән төп гомум белем бирү мәктәбендә хәрби-патриотик тәрбия айлыгы дип игълан ителде. Айлык кысаларында күп кенә чаралар үткәрү планга кертелгән. Чараларда мәктәпнең һәр укучысы бик теләп катнаша. Айлык барышында спорт ярышлары, волейбол, баскетбол, пионербол, чаңгы ярышы, идәннән үтлү, турникта тартылу һәм башка ярышлар да аерым программа нигезендә үткәрелә. Бүгенге көндә укучылар арасында автомат сүтеп җыю һәм командалар арасында волейбол ярышлары оештырылды. Әлеге чорда мәктәп укучылары ватан сакчыларына багышлана дигән тематик стенд ясадылар. Стена газеталар чыгардылар. Ватан сагында дигән рәсемнәр күргәзмәсе, әтиләр ватан сакчылары дигән фотокүргәзмә әзерләнде. Китапханәдә туган илне саклау дигән һөнәр бар күргәзмәсе ачылды. Айлыкның ахырында нәтиҗә буларак 7-9 сыйныф үсмерләре арасында ягезәле егетләр спорт ярышлары уздыру күздә тотыла. Укучыларның иң көтеп алганы хәрби-патриотик айлык кысаларында ожаган уены. Укучылар өчен беренче ярдәм күрсәтү, граната ату, мина эзләү һәм башка ярышлар каралган. Бу айлыкны үткәрүдә Ибраһимов Рамил Зуфаровичның көче бик күп керә. Тәрбия өлкәсенең бер тармагын тәшкил иткән Ышкын балалар оешмасы турында әйтмәсәк дөрес булмас, минемчә. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтләрнең бер өлешедер. Алар яшь буынны тормышка әзерләүдә, аларның хокукларын яклауда зур әһәмияткә ия. Мәктәбебездә Ышкын балалар оешмасы эшләп килә. Һәр укучы үзенчәлегенә карап, билгеле бер оешмада торырга тиеш. Ел дәвамында һәр көнне игелек кыл дигән девиз астында педагог оештыручы Миләүшә Салиховна җитәкчелегендә максатчан эш алып барабыз. Оешмабызда кызыклы, мавыктыргыч чаралар еш үткәрелә. Эстабар һәм варис отрядларына өлкән сыйныф укучылары үз теләкләре белән әйдәманнар булып билгеләнделәр. Һәр атнаның дүшәмбе көнендә дәресләргә кадәр әйдәманнар үз отрядларында булып оешманың яңалыклары белән таныштыралар, кызыклы, мавыктыргыч уеннар оештыралар, җырлар өйрәтәләр. 8 класс укучысы Садыкова Гүзәл замечательный вожатый конкурсында катнашты. 7 сыйныф укучысы Мифтахова Зөһрә ел лидеры 2018 конкурсында катнашып, уңышлы чыгыш ясады. Дәресләр арасында булган тәнәфесләр дә мавыктыргыч уза. Әйдәманнар тарафынан сәләт-саба биюләре, татар халкының күңелле күмәк уеннары, тематик бәйрәмгә багышланган җырлар өйрәнелә. Уку елы дәвамында үткәрелгән сборлар активлыгыбызны арттыруга, белемнәребезне ныгытуга зур ярдәм итә. Хезмәт юнәлешендә дә файдалы эшләр башкарабыз. Өмәләрдә актив катнашып, мәктәбебез территориясендә чиста тотабыз. Авылыбыздагы чишмәләрне, бөек ватан сугышында катнашканнар истәлегенә куелган обелиск тирәләрен һәр вакыт тәртипкә китерәбез. Авылларыбызда ялгыз яшәүче әби-бабайлар белән элемтә өзелми. Кирәк вакытта йорт эшләренә теләп булышабыз. Бүгенге көндә тыл ветераннары турында истәлекләр туплап, альбом эшләү буенча эш оешкан төстә алып барыла. Кышлар ашханәсе конкурсы оештырып, җимлекләр куеп, даими рәвештә җимнәр салып торабыз. Март-апрель аенда кышлар айлыгы барышында сыерчык ояларына конкурс оештырыла. Уку елы дәвамында район һәм республика күләмендә үткәрелүче конкурсларда, акцияләрдә актив катнашып киләбез. Республика Мәгариф министрлыгы класстан тыш эшләрне оештыру бүлеге белән берлектә оештырган Школа без границ һәм Туган як конкурсларының төрле номинацияләрендә катнаштык. Бузда сак бул, надо жить честно һәм башка рәсем конкурсларында да бик теләп катнашабыз. Алга таба да сынанмабыз, уңышларга ирешербез дип ышанып калабыз. Уку елы дәвамында укучыларның барысы да кайнар ризык белән тәэмин ителде. Барлык укучыларга да 2 тапкыр мәктәп ашханәсендә туклану оештырылды. Мәктәп бакчасында үстерелгән яшелчәләр ел дәвамында балаларга бушлай ашатыла. Тулайым алганда азыкның сыйфатыннан укучылар канагать. Авыл мәктәбен мәктәп янын тәҗрибә участогынан башка күз алдына да китерү кыен.
Бакча безне хезмәт сөяргә, эш белән чыныгып үсәргә өйрәтә. Эше барның ашы бар диелә халык мәкалендә. 65 сотылы участогыбыздан нәтиҗәле файдаланырга тырышабыз. Мәктәп коллективы һәм укучылар тырышлыгы белән яшелчәләр, җиләк-җимеш үстерәбез. Йөрәй юнебезне төрледән-төрле чәчәкләр белән бизибез. Быел мулдан кара миләш, алма, кызыл һәм кара карлыганнан кайнатма әзерләдек. Кәбестә һәм помидор ишелеп уңды. Аны тозлап, төрле салатлар ясап куйдык. Ел буена эшләүче 2 сотылы теплица авылда гына түгел, бөтен районда аерым урын алып тора. Орлыклар январьда ук чәчелеп, мартта яңа җитешкән кыяр ашый башлыйбыз. Артканы район халкына да тәкъдим ителә. Саба районында бардыр бер авыл мишән диләр. Авылның бер пишмагында шәп мәктәп тә бар диләр. Ул мәктәпнең һич онытмам гаҗәеп дәресләрен, ашханәсен, бәйрәмнәрен һәм дә тәнәфесләрен. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу мәктәп бик кечкенә. Әмма белем чыганагы кечкенә түгелдер һич кенә. Монда һәр ел белем ала. Бик сәләтле балалар белемнәрен арттырып, алга үрләп баралар. Һәр мәктәп тормышта һәм җәмгыятьтә үз урыннарын тапкан шәхесләре белән горурлана. Ә без мәктәбебез белән горурланабыз. Шушы мәктәптә тирән белемле, зыялы укытучылардан белем алуыбыз белән без шиксез бәхетле. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз сезнең белән, хөрмәтле телевизор караучылар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.